إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһыга мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган Сикле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр берегезне тақвалыкка чакырам. Аның әмерләрен үтәгез. Аллаһның харамнарыннан ярак булыгыз. Аллаһы Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә үлүдән, Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Раббыбыз Аллаһ безне юктан бар кылды. Һәм тәүге сулышыбыздан башлап, ахыр сулышыбызга кадәр безнең бөтен тормышыбызны, ашыйсы һәрбер ризыгыбызны, эчәсе һәрбер суыбызны, сулыйсы һәрбер һавабызны, йөрәгебезнең һәрбер тибешен, һәрбер гамәлебезне Аллаһ Тәгалә билгеләде тәкъдирендә. Аллаһ Тәгалә ризык бирүче. Һәр мәхлугының ризыгын бүлеп, капчыкларга, файларга салып, һәрберсенең грамын, күләмен, тиенен санап, билгеләп, һәрберсенең кайчан, кайсы вакытта киләсен, безгә ирешәсен билгеләп, Аллаһ Тәгалә тәртипкә салып куйды. "Ва ма мин даббатин фил арди илля алаллаһи ризқуха." Аллаһ Тәгалә әйтте: Жир йөзендә нинди генә жан иясе булмасын. Монда бит без генә түгел әле. Әле күпме очы кырые булмаган хайваннар дөньясы, кошлар дөньясы, диңгез, океаннар төбендә тулган күпме жан ияләре, бишәкләр, суалчаннар һәм башкалар, Аллаһ Тәгалә, җиннәр, Аллаһ Тәгалә әйтте, һәрберсенең ашыйсы ризыгы Аллаһ үстендә. Аллаһ үстендә, кулында гына түгел, Аллаһ үстендә дигән сүз, Аллаһ моны үз өстенә билгеләде. Это моя проблема диде. Һәрберегезне ашату диде. Бу Худ сүрәсенең 6-нчы аяты. Ва фис-сама'i ризқукум ва ма ту'адун. Икенче бер аятта нәрсә диде? Һәрберегезнең ризыгы күкләрдә ди. Тәкъдир китабында ашыйсы һәр лыкма ризыгыгыз, йотасы һәрбер суыгыз, сулыйсы һавагыз, һәрбер сумыгыз һәм тиенегез бөтенесе язылган. Көнегез, елыгыз. Ва ма ту'адун, һәм сезгә вагъда ителгән көн, кыямәт көне дә күктә язылган диде. Әз-Зарият сүрәсе 22-нче аят. Шуңа күрә һәр кемнең ризыгы бер Аллаһ кулында. Һәм җәмәгать иң Аллаһының иң яман булган, иң явыз булган мәхлугы, Аллаһының иң зур дошманы шайтан, иблис. Ул да мәхлук. Ул да җан иясе. Аңа да ризык кирәк. Аның ризыгы кем кулында? Аныкы да Раббысы кулында. Абдулла ибн Аббас әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди:
Аллах үзенең бәндәләренә булган ризыкларны бүлгәч, Иблис Аллаһыга дуга белән ялварды ди. Я Раббым, bütün ризыкларыңны мәхлукларыңа бүлдең, мәхлуклар создание була, бүлдең ди. Тормышларын тәкъдиргә салдың ди. Ә минем ризыгым кая ди? Иблис, шайтан белә, Аллаһ биргән ризыктан башка ризык була алмый. Шуңа күрә Аллаһының дошманы Иблиснең дә ризыгы аның кулында. Шуңа күрә әйтте, ә минем ризыгым кая ди? Пәйгамбәрбез әйтә, Аллаһ аның бу соравына җавап бирде ди. Минем исемем әйтелми, ашалган ризык синең ризыгың булыр дип әйтте. Бисмилласыз ашалган ризык шайтанга бәрәкәте, көче шайтанга китәчәк дип әйтте ди. Бу Абу Нуайм риваятендәге хадис. Шуңа күрә җәмәгать һәрберебезнең ризыгыбыз Аллаһ кулында. Һәм Аллаһның кудрәте, Аллаһның байлыгы шиксез. Әмма ләкин Аллаһы Тәгалә бәндәләренә булган ризыкларның һәр йотымын, һәр лукма кичкенә кисәген бирә тиешле күләмдә. Үлчәп бирә. Кемгә күпме бирәсен ул белә. Һәм кайчан бирәсен вакытын билгеләп Аллаһы Тәгалә насип итә. Ләкин адәм баласы сабырсыз. Безгә әзрәк түгел, күбрәк кирәк. Аллаһ безгә бирде күпмедер, без риза түгел. Без әйтәбез, Раббым, күбрәк булса әйбәт булыр иде без. Аллаһ белә, сиңа күпме бирәсен, күпме син моңа шөкер итәсен, ә бәлки күпме күфрлек кыласың. Шуңа күрә безгә күбрәк кирәк. Безгә тизрәк кирәк. Безгә җиңелрәк юл белән кирәк. Ләкин Аллаһ безнең теләкләребезгә карап бирми. Ул хикмәтле, ул кудрәт иясе. Абдулла ибн Масгуд тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, берегезнең дә язылган ризыгы аңа килми калмас ди. Менә син әниеңнең карынында 4 айда 10 көн тулгач, бер нәрсә белми торган бер ит кисәге булып ятканда, фәрештә килеп җан өрде һәм синең тәкъдиреңне, ризыгыңны алып килде. Менә шунда синең нинди ризыгың язылган булса, син аны алмыйчы бу дөньядан китмәячәксең. Язылган ризыгы килми калмас диде. Һәм Җабраил фәрештә миңа әйтте ди, Пәйгамбәрбез әйтә, Җабраил килеп әйтте ди, берегез дә бу дөньядан ризыгын алып битермичә китмәс ди. Нигә ул һаман китмәгән? Аның әле ризыгы бетмәгән. Аның аласы ризыгы, ашыйсы ризыгы, эчәсе сулары калган. Шуңа күрә ул китмәгән. Шуңа күрә үлде дигәч, каяндыр врач килеп чыккан, каяндыр даруы табылган, ул торып чыкты һәм тагын 3 ел гомерен яшәде. Чөнки аның ризыгы бетмәгән. Бу дөньядан үз ризыгын алып битермичә берегез дә китмәс дип әйтте ди. Шуннан соң Пәйгамбәрбез кешеләргә мөрәҗәгать итә. Абдулла ибн Масгуд әйтә, ул әйтте ди, я әй кешеләр дип әйтте ди. Аллаһы Тәгаләгә каршы чыгудан сакланыгыз ди. Чыкмагыз Аллаһка каршы дошман булып. Һәм Аллаһ язган ризыгыгызны ди, күркәм рәвештә эзләгез ди. Күркәм рәвештә. Нәрсә дигән сүз? Халал юл белән эзләгез. Дөрес юл белән эзләгез. Кыек юллар белән түгел. Ялган юллар белән түгел. Зулым, явызлык юллары белән түгел, харам юллар белән түгел. Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтте, ризыкны күркәм рәвештә эзләгез ди. Һәм карагыз, Аллаһның хикмәте. Әгәр берегезнең ризыгы ди, Аллаһтан килә торган, бераз тоткарланып торса ди,
Аллаһ Тәгалә кай вакыт фәрештәгә әйтә, туктале ди, сабыр итеп тор. Әйе, беләм, аңа кирәк ризык ди. Ана елый-елый сорый ди, ләкин туктале ди. Әзрәк сабыр итсен әле ди. Ниндидер бер бизнес башлаган иде, юк, һаман. Монда нәрсәдер эш эшләгән иде, һаман юк, авыр әҗәтләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, туктап торыгыз әле ди. Бирмичә торыгыз ди. Тоткарланып торса ди. Берегезнең ризыгы. Ул ризыкны Аллаһыга гынах юлдан эзләмәгез ди. Кай вакыт Аллаһ махсус, специально безне сынау өчен язылган ризыгыбызны тоткарлап тора. Ул аны бирә, ләкин бер атнадан, бер айдан, бер елдан, бүген түгел. Һәм менә шул вакытта кеше сабыр итә алмыйча нишли? Халал юлдан киләсе ризыкны харамнан эзли башлый. Ә бит ул аны харамнан эзләмәсә дә, халал юл белән ул аңа килә иде. Теге 100 меңне харам юл белән эшләде, әмма ул 100 мең аңа ник кирде? Чөнки ул аңа язылган иде. Әз генә сабыр итсә, халал юл белән дә килә иде. Һәм җөмләсенең соңгысында әйтте: Аллаһның фазилетine, Аллаһның фазилеты, милость Аллаһ, Аллаһның рәхмәте аңа гынах юл белән ирешеп булмый. Аллаһның рәхмәтенә Аллаһыга гынах юл белән ирешеп булмый. Карагыз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безнең ризыгыбызны, тәкъдиребездә язылган байлыгыбыз, малыбыз, гаиләбез буламы, хатының, балаң буламы, машинаң буламы, йөргән атың буламы, ул безнең ризыгыбыз. Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Аллаһның фазилеты диде. Аллаһның фазилеты рәхмәте. Хәтта Аллаһ Коръәндә дә нәрсә ди? Фаиза кудиятис салату фанташиру фил арди вабтагу мин фадлиллаһ. Җомга намазы укылса ди, көне буе мәчеттә утырыгыз ди. Барыгыз ди. Китегез ди. Йөрегез җир буйлап, кем базарга, кем кибеткә, кем заводка, кем басуга, кем офисына, һәм нәрсә ди? Вабтагу мин фадлиллаһ. Аллаһның фазилетен эзләгез ди. Ризыгын эзләгез дими? Фазилетен ди. Чөнки ризык Аллаһның рәхмәте. Аллаһның ничек рәхмәтен алып була? Ул куйган правилаларны бозып. Ничек син Аллаһ куйган кагыйдәне бозасың да, харам юл белән ризык табып, байымакчы, бәхетле булмакчы, Аллаһның рәхмәтен алмакчы буласың. Шуңа күрә адәм баласы аңа ризык Аллаһның рәхмәте итеп язылган халал юл белән дә киләсе ризыкны харам юл белән таба башлагач, Аллаһның рәхмәте әйләнә Аллаһның газабына. Әйе. Ни өчен адәм баласының тормышының бәрәкәте юк? Тапкан малының бәрәкәте юк. Каяндыр керә, каядыр китә инде хәзрәт ди, үзем дә аңламыйм ди. Каядыр взятка бирергә китеп бара, каядыр откупация итәргә китеп бара, юк, югала акчасы. Теге хәсрәт килеп чыга, бу хәсрәт килеп чыга. Менә Аллаһның рәхмәтен халал юл белән аласы урында бераз сабыр итеп, бераз михнәт кичереп, бу бит иҗмах түгел. Риза Фахретдин әйткән, кич белән ятасы мендәрен йомшак булсын өчен көне буе хезмәт итәргә кирәк дигән. Көне буе аргач анда мендәргә дә барып җитә алмыйсың, йоклап китәсең. Бер нәрсә сизмисең. Шуңа күрә дөньяда һәр рәхәт михнәт аша килә. Бу бит җәннәт түгел, җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте килә халал юл белән. Ул куйган кагыйдәләрдә. Әгәр дә син Аллаһның рәхмәтен харамнан эзләсәң, ул рәхмәт хәсрәткә һәм газапка әйләнә. Һәрберебездә нәфес бар. Нәфесебез тәмле ризыкка, мал-мөлкәткә, ул мал-мөлкәт күбрәк булуга, әлбәттә, моңа карата мәхәббәтебез бар. Ләкин бу мәхәббәт безнең иманыбызны,
динебезне, намусыбызны жеңіп, аны харам юлдан izlәүгә этәргә тиеш түгел. Аллаһы Тәгалә биргән хәләл адам баласына харамнан саклану өчен җитә. Аллаһ Тәгалә җитәрлек итеп бирә безгә хәләлне харамга кирмәс өчен. Аллаһ иман иясен саклый харамнан нәрсә белән хәләл биреп. Ул кагыйдә. Карагыз, Аллаһы Тәгалә бер кашанда бер әйберне дә харам кылмый, пока взамен яхшырагын хәләл итми. Аллаһ Тәгалә әйтте, урлашу харам диде. Нишлимсең? Миңа кирәк бит ул, эшләп ал диде. Эшлә дә, эш хакы буларак сиңа шуны түләсеннәр. Бу хәләлме? Хәләл. Хәләл сине харамнан саклый. Нишлимсең? Кызларга күзем төшә. Аллаһ Тәгалә әйтте, өйлән ди. Өйлән дә көне-төне карап утыр бөтен җирен. Сакланып. Хәләл сине харамнан саклый. Нишлимсең? Риба процент бөтен кеше сәүдә итте. Ал 100 сумга, сат 120-гә ди. Процент, ләкин харам түгел. Бу сәүдә хәләл ди. Менә шулай итеп, Аллаһ хәләл биреп, безне харамнан саклый. Һәм кай вакыт шайтан килеп, эй, безгә пышылды. Каралы, хуҗа, мой господин ди. Ну хәләл бит инде ул озак ди. Хәләл бит инде ул авыр ди. Монда эшләргә кирәк, алдарга ярамый. Еще налогын түләргә кирәк әлеңә. Закатын чыгарырга кирәк. Хәзрәт ана Палестинага акча сорый. Бигрәк авыр ди. Әйдә харам белән эзләп каралы ди. Шайтан әйтә, хәләл ул бик әс китерә ди. Хәләлнең киреме юк ди, ләкин җәмәгать, язылмаган ризыгың харам белән дә артыгы кирмәй аның барыбер. Шуңа күрә хәләл ризыкның бәрәкәте була. Бәрәкәтле мал хуҗасын Аллаһка якынайта. Харам мал кай вакыт җиңел, юлы кыска ансат булып тыелса да, Аллаһ аның бәрәкәтен ала. Бәрәкәтсез мал хуҗасының кулында, кесәсендә, шотында, мендәр астында өелеп ятса да, аңа хәсрәттән башка бер нәрсә дә китермәй. Һәм Аллаһ ул кешене шул малының кулына тапшыра. Ул шул малының кылына әйләнә. Шуның өчен кайгырып, хәсрәтләнеп бу дөньядан көфр хәлдә китеп бара. Бер Египетта, Мисырда бер шейх вагаз сөйли. Кадәр интернетта шуның вагазын тыңлаган идем, хутбасын, бик кызык. Шунда бик кызык мисал китерә. Кайдыр Мисырда бер факир авыл, Африка бит инде. Шушы авылда бер әти әҗәтләргә шумып самосвал, грузовик ала, йөк машинасы ала. Һәм нәрсә эшли, кешеләргә ком ташый башлый. Менә монда комны төйи, теге кеше акчасын түләгән, бу кайтарып биргән өчен аңа акча түли. 13 бала үстерә шушы әти самосвал белән. Авырлык белән, мохтаҗлык белән үстерә, укыта. Әле бит ул илләрдә высшее образование бирү җиңел түгел, күп балалары югары белемле булалар. Әти чәчләр агара, балалар үсә, самосвал туза, ләкин һаман йөри. Шуннан соң малайлары әти өенә җыелалар да, ашап утырганда әтигә әйтәләр. Әтиебез ди, без сине бик яратабыз, синең өчен борчылабыз ди. Синең инде үзең дә олыгайдың ди. Хәзер без сиңа үзебез ярдәм итә алабыз ди. Әйдә бу драндулет самосвалыңны ташла инде ди. Җитте ком ташырга ди. Булды, пенсияга чыгайда ди. Без сине үзебез содержать итәбез ди. Шуннан соң әти итәгатьле, чыннан да итәгатьле балалар. Күп илләрдә бүген дә пенсия юк. Кайбер илләрдә пенсия алалар госслужащийлар гына. Кайбер илләрдә пенсия булса да, ул бөтенләй әз. Бүген кайбер пенсионерларның пенсиясе булмаса алар башка уйларга мөмкин. Әле балалары килеп сорыйлар. Оныклары килеп сорый, бабульдай денег дип. Шуннан соң әти баларга әйтә: "Беләсезме, улларым?" ди.
Бір вақыт шулай қым тиедім да дей. Қарағыз, кішінің, мұсылманның ақылы, фикірі. Бұл университет бітірген бабай түгіл, бұл бір самосвал білен малай үстірген, 13 бала үстірген абзый. Бір вақыт қым тиедім да дей, самосвалға. Киттім хужаға илтірге дей. Шуннан ойлап тұрам дей. Қаралы, жилде қым ұша бит деп айтам дей. Қым бітінділ вақ, жилде ұша, кирпіш түгіл. Туқталы, мен бит бұл әмәнетіні илтіп жеткір алмайым. Тігінде карьердан алған қым, барып жет алмай бітті, нешедір килосы ұша бітті, бұл бітті ялған енді дей. Шуннан соң, мен мұны ойладым да қойтып брезент тіктім дей. Брезент тіктім дей. Хәм шуннан соң кішілерге қымны дей, брезентқа түріп бір граммы да юғалмасын үшін тоши башладым дей. Египетте жәмәғат ол заманда түгіл, бүгінде анда Роспотребнадзорлар, елер юқтыранда. Бізде ол қазір камазисларны заставляют түрге тош түшмәсін үшін кішіге, башқасы экология деп. Анда Египетте ол бүгінде юғалыл дәулетті. Ләкин кішінің намусы нешлеткен, қайтып брезент тіктірген, қым юғала, әмәнет барып жетме деп. Міне бұл нәрсе честность деп атала. Бұл ғаділлік деп атала, бұл дұрыслық. Міне шушының үшіндей Аллах дей, сізні өстіртті меңа дей. Сіз кіші болдығыз бүтінігіз дей. Білім алдығыз дей. Әгер де мен де самосвалны туқтатсам дей, біздің ойлабызда бәрекет бітірген мүмкін. Шуан күрі, пока аяғым үйрей дей, самосвалым сүрей дей, мен әзірек үйреймен де дей, сізге бәрекет кетіреймен де дей. Ақша керек болғанға түгіл. Халал кәсіпнің бәрекеті болсын үшін. Шуан күрі, қай уақыт ауылларға келем де мен, ишік алды қора алмаған мәшітнің, уағазға келген әбилер, бабайлар, мен әбилерге айтам, әбилер, міне келігізді мәшіт Аллахның үйінде отыртығыз шешеклер. Міне бұл шешеклер, сіздің шешеклеріңіз үскенде, сізге, балаларыңызға бәрекет келіп тұрашақ. Бабайларға айтам, шалғы алып келігіз, шиз тартығыз, қиманы түзетігіз, бұяғыз, әбилер, тәрзә түбіндегі тузанларыны сүртігіз. Міне бұл мәшітке Аллах юлында кәсіп етіп тұрғанда сіз, қызмет еткенде, бүтін ғойләгізге бәрекетке. Шуан күрі, халал кәсіп, халал ризықның жәмәғі бәрекеті бик қиметлі бола. Бик қиметлі бола. Шуан күрі жәмәғі ризығымны арттырайым деп, біз көрәбіз. Жер үстінде көпмі гынах қылына, көпмі қан түгіл. Аллах маңа нефет берген, бұларға бермеген. Бұлар автоматларын, ракеталарын тұталар да бұларға келелер. Давай бер бізге жеріңні. Нек беремсің бесен? Бұл бит біздің жер. Әс бізде нефет жоқ, сізде бар. Тала балалар. Шулай тұрып кете жер үстінде зұлымлық, жер үстінде бұзықлық. Шуңа көрі жәмәғат сөзімні тамамлайым. Бір бәдәуинің сөзі білән. Бедуин. Кім ол бедуин? Ол шүлде сарық күті. Ол білмей, елден енді политика бара, доллар көпмі тұра, Трамп қойсиллерге барып нәрселер ішлеген, кімдерге пошлиналар салған, кімдерге санкциялар объявлять еткен, бір де білмей ол. Ол шүлде еш, анда интернет жоқ, анда бар қияш, ай, йылдызлар бар, 5 намазы бар. Шушы бәдәуиге бір кіші келген, яңалықлар сөйлейкен, тігінде обществодан, цивилизациядан. Айтайқан, сен білесің ме дей? Сен білесің ме, ипінің бәйесі артты дей. Шул қадар ипінің бәйесі артты дей. Шул қадар қимет болды дей. Шуннан бәдәуи айта, бір бұдайның бір түгі дей, одно зерно дей. Әгер де бір динар тұрса дей базарда, золотая монета, қайғырасың жоқ дей. Үшігінде қайғырасың жоқ дей, ашқа өләшек бітінсі дей. Шынки дей, мен дей, Аллах меңа нешік құшса, мен ғибадетімні қылашақмын дей. Аллах меңа нешік уағда етсе, ол меңа ризығымды берешек барыбыр дей. Бұдайның бірсі динар болса да, ол меңа барыбыр берешек аны дей. Шынки Аллах меңаны уағда етті дей. Шуңа көрі жәмәғат,
Аллаһы Тәгаләнең ризыкларын хәләл юл белән эзлик. Аллаһка шөкер итик. Һәрбер ризык бер Аллаһ кулында икәнен белик. Аллаһы Тәгаләнең безгә язган ризыгы безне тапмыйча безнең бу дөньядан китәсебез юк. Шуңа күрә Аллаһ ризыкларыбызны хәләл кылсын. Аллаһ харамнардан сакласын. Кай вакыт Аллаһ хикмәте белән бераз гына тоткарласа, бераз гына задержкалар китсә, күзләребез харамга юнәлмәсен. Аллаһ Тәгалә безне, балаларыбызны харамнардан сакласын. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.